Хәерле көн бөтенегезгә дә. Мин үземнең кулларымда 2 катыргы китап тотып торам. Алар әле сигнал экземплярлар гына. Әлеге катыргы китаплар нәрсәсе белән үзенчәлекле? Алар музыкаль китаплар. Әйдәгез менә монысын алып карыйбыз. Өч кыз татар халык әкияте. Ул тәрбияви әһәмияткә ия булган. Әтиәниләрне, олыларны хөрмәт итәргә, аларга ярдәм итәргә кирәк дигән фикерне үткәрә торган шундый әйбәт әкият безнең. Шул әкиятне Фәридә Ризаева дигән рәссамыбыз аңа рәсемнәр ясады һәм без шул әкият нигезендә музыкаль китап эшләдек. Әлбәттә инде борын заманда яшәгәндәй булгандый бер хатын-кыз, аның 3 кызы булган. Һәм монда безнең сөйләшүләре китә аларның. Менә мондай кечкенә генә билге күрәбез икәнбез. Димәк, әлеге диалогның, әлеге фразаны бала тыңлый ала дигән сүз. Рәсем ул безнең сигнал булып тора. Диен дустым, бар сана, кызларыма әйтсәнә, хәлемне белергә килсеннәр. Шулай итеп, тиен китә ананың кызларына, аларга әниләренең хәлләре турында җиткерергә. Һәм менә ул олы кызга бара уртанчы кызга. Әлбәттә, без әкиятне укыганда беләбез инде эшнең нәрсә белән тәмамланганын. Бара кичкенә кызга. Кичкенә кызы әнисенең янына йөгереп килеп җитә бөтен эшләрен ташлап. Һәм әйдәгез иң соңгы диалогны тыңлап карыйбыз. Сөекле бала, гомер буе игелек күр, кешеләрне бәхетле ит, аларга куаныч та, юаныч та бул. Менә шундый кыска гына әкият. Ул әкиятне бала үзе дә рәхәтләнеп карый ала. Әкиятне укырга вакыты булмаса, өлкәннәрнең мәгънәсен аңлый ала. Рәсемнәргә карап та белергә мөмкин. Әлбәттә, тавышны тыңлаган вакытта диалогларның укыган кешенең кем икәнен аңлагансыздыр инде. Ул безнең озак еллар буена Камал театрында эшләгән, радиодан бик күп сөйләгән артистыбыз Луара Шакирҗанова булды. Минем кулымдагы икенче китап ул Туп-туп-тубыбыз дип атала. Әлеге шигырь бөтен кешегә дә таныштыр. Ул Әминә Бикшәнтәеваның шул исемдәге шигыреннән алынган. Әйдәгез, бу китапны да ачып карыйк шулай ук. Әлеге китап җыентык. Менә аның картонның калынлыгын карый аласыз. Шундый калын, аны тырышып та бөгәрләп булмый. Күбәләк. Менә мин күбәләкнең рәсемен күрдем һәм менә мондагы кнопкага басам. Чәчәккә кунган күбәләк, күзен йомып утырмый, канат җәеп очып китә, еласаң да тоттырмый. Монда рәсем ясыйм, Равил Фәйзуллин шигыремне икенче битне карыйбыз. Шундай якты рәсемнәр, матур рәсемнәр. Менә монысын карыйбыз. Әйтик, түбәтәйме? Әнием тулган көнемә бүләк итте түбәтәй. Шундый матур түбәтәем, үзем кебек бәләкәй. Менә шушындый китап, музыкаль китап. Һәм әлбәттә инде тавышны танығансыздыр. Ул Луара Шакирҗанова укый әлеге шигырьләрне. Фон булып бара торган шундый күңелле пьеса, ул Забава дип атала. Аның авторы яшь композиторыбыз Эльмира Галимова.